Менә ничек менә инде сез белмисезме инде? Аның сәбәбе нәрсәдә? Сез Казанда бит инде якынрак ул кешеләргә. И менә ничек кенә ярдәм дә бирә алсагыз инде безне шул тагын да безне Казан татарлары белән яралаштырырга дигән шикелле. Мин бу хәлләрне күзәтеп барам. Менә беренче чыгарылганда ук мин шаклар каттым. Бер, бер дулкын булып алды бит инде чыгарырга дигән. Мәйтәм, болар әллә җүләрләнгәннәрме? Шушы Мәскәүдә бердәнбер, мәйтәм, халыкны җыеп, ихластан эшли торган оешма дип беләм мин. Интернеттан күзәтүем, аннан барып кайткан кешеләр сөйли. Ул барган, Рәшит Әхмәтовлар барган, Руслан Айсиннар барган, Хатип абыйлар барган, бөтенесе белгән кешеләр. Мәйтәм, шушы кешеләрне чакырып болар белән аралашалар икән, димәк, бу нормальный оешма. Шушылай дип, инде килешеп кенә бетте дигәндә, боларны яңадан алалар икән дигәндә, хәзер тагын ишеттем, менә бу эшмәкәрләр җыелышына, имеш, чакырмаганнар, анда мине дә чакырмадылар, дөресен әйткәндә. Боларны тагы читкә эткәннәр дип. Минем, мин моңа анализ ясадым. Моның сәбәбе, сез алар яратып бетермәгән кешеләр белән аралашасыз. Ягъни, сездә демократик мөмкинлек, ирек. Сез әнә Руслан Айсин белән дә очрашасыз, Демократик халыклар оешмасы белән дә, Фәүзия Бәйрәмова белән дә хәтта очрашасыз. Әмма ләкин аларның сызылган, ул ярый, бу ярый, ул ярый, бу ярый. Мин элек конгресста әгъза булып йөрдем име, конгресс итүе буенча әллә кайларга, хәзер мине бу җыелышларга чакырмыйлар. Бер караганда, мин шул ук Бәйрәмова бит инде. Юк, мин әгъза да түгел, ни дә түгел, кертмиләр дә, керсәң әле утыртмыйлар да. Мин шуңа күрә без сезнең белән бер дәрәҗәдә хәзер, ятимлек буенча. Ятимләр, без милләтнең ятим балалары кебек иң күп эшләгән кешеләр име, моңа хурланырга кирәкми, моңа рәнҗергә кирәкми, ул дулкын үтеп китә. Алар үзләре киләчәкләр сезнең янга, алар үзләре киләчәк безнең янга, шул ук Шәймиевлар да, Миннехановлар да, конгресслар да. Мин ишеттем, Ринат Закиров сезгә каршы түгел. Киресенчә, аның бик калдырасы килә, Дамир Исхаковларны әйтмим дә инде мин. Алар бөтенесе сезнең яклы. Руслан Айсиннар, кичә генә мин Руслан Айсинны күрдем, бу турыда сөйләштек, нишләргә икән дип. Бу дулкын үтеп китер, җәмәгать. Бер-ике җыелышка бармаганнан гына әллә нәрсә булмас.